الله أكبر Müslüman халқы 23 марттан изге Рамазан айына кірә. Ул барлык гөнаһлардан паклану, күңелләрне сафландыру, рәхмәт һәм юмартлык айы. Һәркемгә уразаның эчке тирән мәгънәсенә игътибар итәргә кирәк. Быел ураза 29 көн дәвам итеп, 21 апрельдә Гаит бәйрәме узачак. Мөселманнарда ураза тоту ул әле ашау эчүдән генә тыелу түгел, һәм җинси якынлыктан тыелу гына түгел, ул шулай ук кичкенә һәм зур гөнаһлардан үзеңне арындыру. Ягъни бу начар эшләрне ташлау, мәсәлән, тәмәке тарту, мәсәлән, аракы эчү, гайбәт сөйләү, кеше рәнҗетү, әти-әниң белән араңны өзгән булсаң, шушы Рамазан айында инде аларның арасын төзәтергә. Изге ай дәвамында көндезләрен Ялчыгыл мәчетендә Коръән хәтем чыгарга ниятлиләр. Кичләрен авыз ачканнан соң вәгазьләр сөйләнеп, тәравих намазлары укылачак. Беренче тәравих мәчетләрдә 22 март көнне укыла. Рамазанны исән-сау каршы алып, игелекле эшләрдә берләшергә, гыйбадәтләр кылып ниятләгән уразаларыбызны хәвеф-хәтәрсез тотып чыгарга язсын. Безнең күңелебездәге йөрәк яраларыбыз бар. Без шушы Рамазан айында Аллаһ Тәгаләдән якынайгач сорарга тиеш. Шуңа күрә илләребезгә тынычлык сораса идек. Илләр ара, халыклар ара, милләтләр ара дуслык татулык сораса идек, газизин карашларым. Инде илләрегезгә нур кирсә иде, шушы Рамазан һавасы кирсә иде. Инде иншааллах шушы Рамазан вакытларында мәчетләребездә, Аллаһ йортларында сезне көтеп калабыз. Рамазан айы дәвамында Ялчыгыл мәчетендә ифтар ашлары үткәреләчәк. Теләге булган һәркем алдан көнен билгеләп, авыз ачтыру мәҗлесләре уздыра ала. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.